Енді тағы почтальон пешкін тағы не салып келсін? Гәжет Яшыл Үзән газетасын алып килә инде ул. Әлбәттә ки. Эштә бу әйе сөйләп җибәрә әле бу почтальон пешкинне кашан ясадыгыз? Күпме вакыт китте? Ясарга ие. Bir iki atma bulgan da verin. Şakarda. Ne yorla уже. Ага, быел ясадың инде. Ne kışkını. Монда нинди материаллар кулландыгыз? Bu ağaç. Ага. Тоже агачмы? Ağaç. Bu seni olmağaç. Монсы олмагач. Bu olmağaç. Ага. Bu adilni. Карале, не? Үзең яшаган димсең бу почтальон Рәшит абый? Әйе, не? Елмайып тора, әйе, нәкъ шулай. Мыйгы да шундый гадины кашан ясадыгыз? Эштә бу киләле сөйләле же. Köptenge bu sam birinçiler. Иң беренчеләр, өр-яңа кебек торалар. Шартларын туры китергән инде ул. Әйе шо. Kirevi şimdi. Эй, менә шундый капкалар карагыз әле монда. Вот күзләре кызык тора бит шуның. Моны ясаганда кемне күз алдына китердең? Kimde getirdim de. Бул кашыкны китердем инде диген. Шунлап. Bilim yani dominkini soruyordu. Domin yasara Türkiye. Әйе шул. Аның бит әле теге домигы бар. Ай-яй. Карагыз әле җамагы. Шулаймы ни? Менә шулай җефсен әле. Аба. Монда специальный приспособа бар бит әле. Карагыз әле җамагы. Убырлы түгел икән әле бу. Шуннан әсендә һавадан очып йөри торган убырлы. Ай-яй. Куркып китәсең. Валлаһи.